Көтеп, көтеп инде арып беттек. Кеттек инде, киттек, килеп йөрдек һаман. Бик озакка бармады, бик шундый зур эшне бик тиз эшләделәр. Шундый матур мәчет булганда мәчетләргә йөрергә язсын, Алла бирсә, Алла бирсә. Аллаһка шөкер, без без бик шат бу мәчетнең ачылышына. Менә менә 93 яшь. Менә 93 яшь. Мәчеткә һәрвакыт җырды. Ярдәм мәчетенә һәрвакыт җырды. Шатланам инде мәчеттән килгәнне бик озак көттек бит инде. Әлхәмдүлилләһ. Көтә торгач Кайчан төзи башлаган? Бу мәчетнең, Сөләйман мәчетенең яңа бинасы. Монда бик бай тарихлы мәчет ул. 25 ел элек ул 98 елда беренче монда агач мәчете булган беренче. Аннары кечкенә генә таш мәчете булган. Аннары шушы мәчеттә социаль юнәлешләр барлыкка килде. Без сукырлар белән эшли башладык, башка төрле эшләр башкара башладык. Балалар өчен лагерьлар оештырдык. Бу шушы социаль хезмәтнең шушы терәге булачак безнең ярдәм фондының, ярдәм мәчетенең теге дәвамы. Без һаман кайтабыз Казанга бик шатлыклы хәбәрләр белән. Аллаһка шөкер, менә бүген шундый Сулейман мәчете ачыла. Бу мәчет кенә түгел, үзенә күрә хайрия, шундый сукырлар һәм төрле инвалидларга мөмкинчелек була торган мәчет бу. Россиядәге беренче ярдәм мәчете һәм бу Сулейман мәчете шундый беренче шундый мәчетләр. Һәм мондый мәчетләр булдырырга тагын кирәк, чөнки безнең арабызда шундый кешеләр яши, аларга ярдәм кирәк. Алар алар шулай ук динебезне, милләтебезне дәвам итәләр, Аллаһка шөкер, безнең җәмгыятьтә яшиләр. Һәм шуның өчен дә бу бик кирәкле булган мәчетләрнең берсе. Аллаһ Тәгаләгә якын булган бер мәчет, чөнки фәкыйрь мискиннәрнең, залимнәрнең догалары, ата-ананың догалары Аллаһ Тәгаләгә иң якын. Шуңа күрә дә Казан шәһәр халкы или Россия халкы, мусульманнары монда килеп дога кылып, намаз укысалар, тагын да Аллаһ Тәгаләгә якын булырлар. Әлбәттә, менә бу безне бик сөендерә инде. Бер вакыт уен көлке белән әйткәндә, сукырлар сине күрәсе килә дигәч, мин әйтәм, ничек мине күрәселәре килә инде аларның. Монда Сөләйман мәчетенә килгән иде. Анда аларның алып барган эшләренә ул 2007 ел иде. Алып барган эшләренә шаккатып, сокланып киткән идем. Менә берәүләр куркып тора бит инде. Аннан соң инде менә нинди итеп яңадан менә ярдәм мәчете төзелде. Менә аннан соң менә бу мәчетне яңадан бер яңа баштан менә бер могҗиза булды инде. Рәхмәт. Әссәламү алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Азиз кардәшләрем, милләттәшләрем, ватандашларым. Бүген безнең тантаналы көнебез. Шәһәребездә тагын Аллаһның мөбарәк йорты, ягъни мәсҗиде ачыла. Сөекле пәйгамбәребез әйтә, "Әл мәсҗиду бәйту кулли муъминин." Мәсҗид ул һәрбер иманлы бәндәнең йорты. Казан шәһәребез ул нурлы. Шул мәсҗид тагын да бу шәһәргә нур китерәчәк, нур аля нур. Үз вакытында Казан бистәсендә 500гә кадәр мәчетебез бар иде. Мәчетләребез тулы булсын һәм булачак. Мәчетләребез кирәк. Бу шәһәрдә 1000 мәчет булса да аз. İnşallah. Allah Teala киләчәгебезне якты кылсын. Яшәсен ислам дине, яшәсен Мухаммед алейхиссәламның өммәте һәм ул өммәтене сөекле пәйгамбәребезнең өммәтенең гүзәл өлеше безнең милләтебездә яшәсен. Юлыбыз ачык, юлыбыз хак, юлдашыбыз хак булсын. Изге көндә саваплы гамәлне башлап җибәрә алдында сәламләвемә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән чиксез шатмын. Карагыз әле, әйтерсең лә, Субхан Тәгалә бүген дә шушындый изге эшкә безгә нинди кояшлы, аяз көн вәгъдә иткән. Бөек шагыйребез дә үзенең гасыр башында нечкәрә күңелем Коръән алып укысам, җаным киңәя, рухым ләззәтләнә, кинәнә дип бер дә юкка язып калдырмагандыр. Мөхтәрәм җәмәгать, кадерле кунаклар, әлеге эшебезне Аллаһ сүзләре, Коръән сүрәләре белән башлап җибәрсәк, бик урынлы булыр дип уйлыйм. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Мин бана мәсҗидән лилләһ, кем Аллаһ ризалыгы өчен, Аллаһ ризалыгы өчен мәчет төзесә, яисә катнашса. Баналлаһу ләһу мисләһу фил җәннәһ. Аллаһ субхана ва тааля бу кешегә мисләһу шундый ук сыйфатта, шундый ук рәвештә йорт бүләк итәр. Димәк, шуннан нәрсә аңлыйбыз? Мәчетләребез сыйфатлы булырга тиеш. Ягъни гади генә аңлашылмаган әйбер түгел. Сыйфатлы булса, димәк, безнең җәннәттә йортыбыз да шундый ук сыйфатлы булырга тиеш дип пәйгамбәребез ассызыклап шуны күрсәтә. Кадерле әби-бабайлар, хөрмәтле хәзрәтләр, ассаламу алейкум рахматуллаһи ва баракатуһ. Сезгә чиксез рәхмәт. Илдар хәзрәт, всей команде вашей, всем нашим хазратам, Камиль хазрат, друзья нашей умме, очень в республике, все активные, дружные. Ходай Тәгалә изге эшләребезне кабул итсен, догаларыбызны, ниятләребезне кабул итсен. Барыбызга да исәнлек, саулык, озын гомер, исәнлектә, саулыкта, байлыкта, тазалыкта. Казан шәһәребез, Татарстаныбыз, безнең Россиябез сау-сәламәт яшәргә бергә язсын. Я спросил, можно, нельзя? Хазрат, можно? Бик күркәм. Аллаху, без Аллаха на этой земле ничего не делается. В свое время мой муж хотел построить мечеть и построить центр изучения Корана. Это тогда, когда еще, в общем-то, в Казани об этом я даже не слышала. Это было лет 20 назад. Ну вот только сейчас удалось осуществить его мечту. И Аллах Тааля меня свел с Ильдар Хазратом, который мне указал это место, рассказал про это место. И вот мы совместными усилиями здесь осуществили и мою мечту, и мечту моего мужа, и желание Хазрата. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ва лиллахил хамд. Allahu Akbar.